Birinci yılını qım jeygenler, bu yıl vaqtaş düşegenler. Hristiyan ziratına bora turgan yol elek xalq için bik meşaqqatli bulgan. Qır uramına salıngan yoldan hazır ərəxətlenip yürürge bula. Şulayuk elege uramga jidi yoqtırtqış kuyulgan. Ötken yılının 90 ming sum uzara salım oqşası ene şularga tutulgan. Uramlarını tüzüklendiriu işleri jirlikte olga tabada devam etileşek. Bu uramlarda uvazik bilen yürürge jaysızı, bik uramlar qazılğanı. Şoşı oңайдан халық әйтеуі бойынша ремонтланылды. Bu жол 700 метр ызынлықта асфальт қалдықларынан ремонтланылды. Jirlikte 2 uramga devlet programısı negizinde 5. liniye suzılıp 18 uram yaktırtqıçları kuyulgan. Sala halkı uzara salım oqşasının faydasını tuyup ülgürgen. Avuldağı üzgərişlerden alar qanağat. Проблемы решаются на сходе. Проблемалар акрынлап хәл ителә, аларны гражданнар җыенында да күтәрәбез. Безнең урамга быел яктырткычлар куйдылар, хәзер төннәрен урамда бик якты. Юлларны төзекләндерә башладылар. Анысы безнең өчен бик мөһим. Теперь вот сами видите, хорошая дорога. Там вот дороги были же. Анда юллар бик начар иде. Быел исә вакташ түшәделәр. Әгәр без үзара салым акчасын үз вакытында җыйсак, юлларыбыз әйбәт булачак. Запчастларга аз акча тотачакбыз. Беләр озеро авылында 329 хуҗалык тирлек азыгын әзерләү өчен бүтән җайланмалары белән 21 трактор исәпләнә. Җирлектә яшәүчеләр малларны күп асрый башлаган. Үткән ел белән чагыштырганда бу ел мөгезле эре терлекләрнең баш саны шактый арткан. Анатолий Клявлин шәхси секторында үгезләр асрый, тракторы бар. Әлеге гаилә яңа йорт төзегән. Әгәр иренмәсәң, аяк-кулларың исән икән, авылда эшләргә терлекләрендә күп итеп асрарга була. Безнең Белорозер авыл жерлегенде 250 баш ірі мегізлі тірлік асыралыла. Шуның 120 башы сыйырлар. Үткен ел білән чағыштырғанда 12 башқа артығырақ. Халық тип тірлікшілік білән шығырленілі. Бұл енді семья үшін тип ақша чығанағы Süt jiyu, azık hazırlау uyuşturulgan. Bu yıl jıyılgan üzara salım oqşası da maqsadçan tutulacak. Yollarını tüzüklendiriune devam etecekler. Grajdanlar jıyınında көтәрелгән tağın bir әлеге мәсьәләне хәл итәсе бар. Ул Беләр озеро авылында дәүләт программасы буенча эшәргә яраклы суның сыйфатын яхшырту.